Бер сүздә дөрләтми, тынлыктан изрәгән күңелне бер нидә. Бу февраль тумыштан тулмаган. Бар уе яз белән үбешеп йөрүдә. Ә күңел уянмый. Кышларга хыянат иткәнгә февральгә үпкәләп, җандагы ташуга гөрләвек шаулаган яз кирәк. Ә язга әлегә иртәрәк. Баш аяк, мин кышта, тумыштан, ят галәм, дөньядан читтәрәк. Үзгәрәм димен дә? Юк, булмый. Бүген соң, иртәгә иртәрәк. Күңелем тәрәзе ак-томан пәрдәле. Аермыйм кай тараф, кай хәят. Тик беләм, гомерем асылы үземә 1000 еллык сәяхәт. Сәяхәт, үземнән үземә. Дөньядан өметен өзмичә түз генә. Кышның кыл уртасы. Нигә дип ят кояш ялтырый бу февраль күзендә? Ят кояш яктырак күрәсең. Яз күргәч, кыш әнә оныткан дөньяны. Ник сине исемә төшерде бу хәләт? Урамда бит февраль ни бары.